20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайрлики ше хәзер булачак темалар хакында кыскача. Авыл җирендәгеләр чиста су, тигез юл һәм ярдәм сорый. 69 авыл районда. Шуның 21-генә нормаль су белән проблема юк дигән сүз. Муниципаль берәмлекләр съездында яңгыраган фикерләрне Гөлназ Сайфетдинова тыңлады. Электр энергиясына кытлык. Иногда электричество отключает до 7 часов. Ни өчен яңа Салмыши бистәсендә яшәүчеләргә электр энергиясы җитмәй? Бу нинди проблемалар тудыра? Айзат Шаймарданов. Чаллының Тукай исемендәге Ярбой паркына кемнәр зыян салган? Щит, шундый матур щит, и все там было язылган. Бу хакта тулырак Илшат Аюпов. Балыкларга хава җитмәй. Балыкны кислород белән обогатить итүче. Экологлар аларны ничек итеп коткарырга җыена? Махсус акциядә Нияз Рахман да катнашты. Чиста су, тигез юллар, урамнарны яктыртудан алып, цифрлы телевидениегә күчүгә кадәр Татарстанның авыл шәһәрләрен борчыган һәр проблеманы бүген муниципаль берәмлекләр советы съездында күтәрделәр. Анда президент Рөстәм Миңнеханов катнашты. Җирлек башлыкларының нинди гозерләре бар һәм нинди яңа бурычлар йөкләнде? Очрашуда яңгыраган фикерләрне Гөлназ Сайфетдинова тыңлады. Күрсәткечләрнең берсе булып, эш урыннары булдыру һәм авылда эшкуарлыкны үстерү торырга тиеш. Авылда халык саны кимегән вакытта калганнарның яшәү шартларын яхшырту, технопарк, сәнәгать мәйданнарын эшкә җигү төп бурыч. Җирлек башлыклар исә еллар буе шешелмәгән мәсьәләләрне атый. Ел сайын чиста су программасы буенча районга 10 миллион акча бүленеп бирелә. Әмма ләкин бу акчаны 21 авыл җирлегенә бөлсәң, бу әллә ни күп сума чыкмый. Су белән тәэмин итү буенча ел сайын республика бюджетыннан 650 миллион сум акча бүлеп бирелә. Шактый проблемалар хәл ителде. Муниципалитетлар гозерләрен истә тотып, хөкүмәттә бу тармакка өстәмә акча каралса, яхшы булыр иде. Кыш көне юлларны кардан чистарту мәсьәләсе дә кискен тора. Кайберәүләр үзара салым акчаларын шуңа юнәлтергә мәҗбүр. Самообложение эчендә менә шушы юл чистартуны да керттек. Урамнарны тулысынча светодиодный светильникларны алыштыру программасы нигезендә керттек. Авыл халкы кими, шуңа да үз эшен башлаучыларга ташламалар сырыйлар. Күп фермерлар кабаттан семья фермаларын үстерү программасында катнаша. Аның өчен фермерларның 40% күләмендә үз финанслары булу мәҗбүри. Әлеге норма 20%-ка кадәр төшерелсә, фермерларга бу программада катнашу мөмкинлеге артыр иде. Авыл җирлекләренең үзләренең генә көченнән килмәгән күп мәсьәләләр президент программалары аша хәл ителә. Бүген социаль тармак халыкның яшәү шартларын яхшыртуга юнәлтелгән 38 программа бар. Количество этих программ каждый год увеличивается, исходя из вот тех пожеланий, которые мы слышим от вас. Есть вопросы по воде, есть вопросы по дорогам, но за один год все вопросы решить невозможно. 20-30 стратегиясына тукталды президент. Казан, Кама, Әлмәт агломерацияләре республиканың үсеш ноктасы булачак ди Рөстәм Миңнеханов. Сәнәгать мәйданнары, лаеклы эш урыннары булдыру, демография, авыл хуҗалыгындагы кулланылмый торган җирләр мәсьәләсе дә читтә калмады. Киләсе елда әле аналоглы телевидениедән китәчәкбез. Элемтә һәм мәгълүматлаштыру министры бу нисбәттән район башлыкларына мөрәҗәгать иткән иде. Торак пунктларда цифрлы телевидение сигналының сыйфатын тикшерергә кирәк. Тик әлегә кадәр аны кем башкарырга тиешлеге билгеле түгел иде. Бүген президент әйтте. Это же должны выполнять люди, которые имеют специальное оборудование и специально обученные. Ты как представляешь, Роман? Урам бойынша нәрсә, телефон белән үлчәп бирим ала, ничек үлчәргә тиеш? Сигнал бармы, юкмы? Ну давай, глупостями не занимайтесь, это ваша работа. Организуйте по республике как следует эту работу. Республика бу күчешкә әзер булырга тиеш. Эш барышын даими контрольдә тотачаклар. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген 93 өр яңа Chevrolet Niva машиналары республика районнарына кузалды. Җирлек башлыкларына ачкычларны Рөстәм Миңнеханов үзе тапшыра. Тагын 7 автобус шәһәрләргә юл алды, 57 Ford Transit маркалы җиңел автобус мәгариф учреждениеләре карамагында булачак. Алар укучыларына база мәктәпләренә йөртү өчен кирәк. Татарстанның мәктәп автобуслары паркында 770 транспорт исәпләнә. Соңгы 3 елда ул 225 берәмлеккә артты. Тулайым алганда автобуслар мәктәп маршруты буенча 20928 укучыны йөртә. Елны уңай бетерәбез. Монда сезнең хезмәтегезнең өлеше бик зур. Хезмәтегезне күрәбез. Сез дә күрәсездер, менә 38 программа эшли республика буенча. Төрле формаларны эзлибез, бергә эшлибез.
Зур тизлек белән үсеш алучы яңа Салмышы бистәсенә инфраструктура төзү белән өлгерә алмыйлар. Газ кертелмәгән, шунлыктан кешеләр электр энергиясын ут өчен генә түгел, җылылык өчен дә кулланырга мәҗбүр. Шунлыктанмы бистәдә көн саен диярлек электр энергиясе сүнә дип зарлана авыл халкы. Йортлар суына, балалар дәресенә шәм кабызып әзерләргә мәҗбүр. Бистәдә тормыш урта гасыр чорын хәтерләтә. Ни өчен? Бу хакта Айзат Шамарданов. Үйдә 15 градус жылы йорт хуҗасы була җылылыкны шул дәрәҗәдә кысарга мәҗбүр, чөнки өйне электр белән генә җылыталар. Ә бу бик кыйммәт. Ояна электричество 12 сум электричество килде. Электр энергиясы да гел уйнап тора икән, шунлыктан җылылык миче янып чыккан. Полностью вылилась вода из системы отопления. Вот вы видите, что происходит. Бывает на 7 часов. Кай вакыт көненә 7 сәгатькә утны бетерәләр, я 4 сәгатькә. Үйләр суынып бетә, хәтта ашарга да әзерләп булмый. Бу Наталья Маришова, аның 2 баласы бар, кичкенәсенә 4 ай. Разогреть еду, приходится как бы, если успеть. Балага ризык та җылытып булмый, кай вакыт өлгерсәң, балалар ач калмаячак дигән сүз бик уңайсыз. Яңа Салмышы бистәсендә яшәүчеләр шул рәвешле инде ноябрьдән бирле җәфалана. Яңа Салмышы яңа бистә, ул шундый тизлектә үсеш ала ки, соңгы 2 елда гына да биредә 500 йорт салганнар. Хәзерге вакытта 100 гаилә яши, инде алдагы елларда биредә барлыгы 1000 йорт сафка басар дип көтелә. Күрәмсең, шушындай тизлектә үсеш ала торган бистәдә инфраструктура төзү белән җитешә алмыйлар. Биредә балалар бакчасы да юк, йортларга газ да кертелмәгән. Сетевая компания җәмгыятендә аңлатуларынча, электр энергиясе халыкның күп файдалануыннан өзелә. Хәзерге линияны 2 ел элек проектлаган булалар. Бистәне төзүчеләр 2016 елда газ үткәрүне планлаштырган иде. Без шуны исәптә тотып шелтәрләрне проектладык та, ләкин бүгенгә кадәр йортларга газ үткәрелмәгән. Халык электр җылылыгы кулланырга мәҗбүр. Шуңа да бу электр энергиясе куллануның тиешле егәрлеген арттырып җибәрә. Яңа Салмышы бистәсе Казанга терәлеп торса да, территориясе ягыннан ул Питрәч районына Богородский җирлегенә карый. Ләкин җирле түрәләр бөтен җаваплылыктан баш тарта, чөнки Яңа Салмышы бистәсендәге инфраструктура өчен инвестор җаваплы. Газ кертүдә шуңа бәйле. Бу данный территорияда газ булуы тора собственниктан, который техусловия алган, да, уланы тәртипкә китергәч, райгаз аңа газ бирәчәк. Яңа Салмышы инвесторының идарәче компаниясында бистәгә газ кертелгәне хакында әйттеләр. Хәзер турбаларны йортларга кертәсе калган. Подрядчы оешмалар аны Ростехнадзор белән килештерә. Әлегә газ юк, шуңа да сетевая компания бистәгә өстәмә линия суза башлаган. Питрәч районыннан Айзат Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Кышның зәмхәрир салкыннары килеп җитә дип хәбәр итә синоптиклар. Инде бүгенге төндә тере көмеш баганасы 24 градуска төшәргә мөмкин. Моны белгечләр илнең Европа өлешендәге антициклонның тәэсиренә бәйләп аңлата. Көндез бераз җылытса, берсе көнгә тагын да суытачак. Гидрометеоузек хәбәр иткәнчә 21 декабрьдә 25 градуска кадәр салкын булуы көтелә. Гомумән, бу атнада көн әллә ни җылытмаячак. Жылы Кытайдан алар кышкы Казанга кайталар. Хайнан утравында калган Татарстан туристларының икенче төркемен бүген монда көтәләр. Сания шәһәреннән Мәскәүгә юл тоткан рейсны инде берничә минуттан Внуково аэропортында каршы алачаклар. 343 пассажир, шуларның 174-е Татарстаннан. Самолет аларны Мәскәүгә кадәр генә алып кайта. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча туристларны Казанга кайтару өчен Мәскәүдә махсус рейс оештырылачак. Алар бүген 11 яртыга Казан аэропортына килеп җитәр дип көтелә. Чаллының Тукай паркына вандаллар зыян салган. Бүген социаль шелтәрләрдә шундый хәбәр таралды. Пыяла эшләнмәне ватканнар, үзенчәлекле яктырткычны бәреп төшергәннәр дип яза Чаллы халкы. Бу очракны бүген шәһәр полициясе дә тикшерә башлады. Тыныч көндә дә шундый хәл булганны бәйрәм башлангач нәрсә көтәргә соң тулырак Илшат Аюпов. Бу Чаллыда узган ел гына төзекләндерелгән Габдулла Тукай исемендәге яр паркы. Биредә бар нәрсәдә тематика буенча эшләнгән була. Менә биредә бик шагыйрьнең бер әкиятенә багышланган иллюстрация тора. Күргәнебезчә, аннан хәзер кыйпылчыклар гына калган. Щит, шундый матур щит, и все там было это язылган, и нәрсәкеләр будут строить, все сломали. 3 чакрымга сузылган яр буе паркы шәһәрнең иске бистәсендә яшәүчеләрнең яраткан ял урыны. Биредә актив ял эчендә бөтен шартлар булдырылган. Көндез гадәттә олы яшьтәге кешеләр чыга. Бу стендны ватуда алар яшьләрне гаепли. Яшьләрдер дип уйлыйм мин, яшьләр. Шул 17дән алып 23ләргә кадәр шундый яшьләр дип уйлыйм мин. Вандализм шул инде ул. Аны алар яхшы дип әйтә булмый бу әйберне, конечно. Вандализм шулай ул.
аңсыз рәвештә эшләнгән әйбер ул. Интернет шелтәрендә яктырткыч баганага зыян салыну хакында да язалар. Яктырткыч агачны паркка хезмәт күрсәтүче йөк машинасы бәргән дигән мәгълүмат та бар. Без бүген шәһәрнең яктырту оешмасы белән элемтәгә кирдек. Тик багананы кем сындыруын монда әйтергә ашыкмыйлар. Хәзерге вакытта ремонтта багана. Эшкәлекләрне мин сезгә бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Опораны бәргәннәр, опора ремонтта находится, шуны гына әйтә алам. Һәм яңа елга хәтле ул төзәтелеп куелачак индеме? Әйе. Парк читендә видеокамералар да бар-барын. Тик зыян килгән урыннар аларга эләкмәгән. Действительно, в отдел полиции Комсомольский поступило заявление о том, Шәһәрнең Комсомол районы полиция бүлегенә Тукай паркындагы вандалык очрагы буенча гариза бирелгән. Җинаять эше ачылачак, әлеге хәлнең шаһитләре булса, безгә мөрәҗәгать итүләрен сорыйбыз. Бәйрәм көннәрендә шәһәр полициясе көчәйтелгән режимда эшләячәк. Үстәмә көчләр җәлеп итү каралган. Безнең җитми кешеләрнең башында миләре җитми инде. Менә бит мондый матур әйберләрне ватырга ул вандалларны кемдер аның башына сугыра кирәк бит. Башына сугырга таяк белән түгел, сүз белән. Нидер охрана тотарга тиешләр, или чоп алырга тиешләр алар үзләре, или үзләренең охрана булырга тиеш. Аннары менә көлкеле бит инде. Менә шундый иң матур әйберләрнең шул урында видеонаблюдение эшләми. Мөштәргә тиешле видеонаблюдение. Тукай паркында бизәлгән чыршы 21 декабрьдә ачыла. Аңа кадәр яктырткыч багананы төзәтеп, мәгълүмат тактасында урынына куярга җыеналар. Чаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз салдагы минутларда. Татарстан студентларының хезмәт отрядлары хәрәкәтенә 55 ел. Республиканың иң эшчән студентлары белән Айгөл Бәдретдинова аралашты. Бәйрәм белән. Балыкларга һава җитмәй. Балыкны кисәтү белән бәгачә иттерү инде. Экологлар аларны ничек итеп коткарырга җыена? Махсус акциядә Нияз Рахман да катнашты. Җитештерү калдыкларын эшкәртү буенча өр-яңа тармак булдырырга кирәк. Бүген Россия премьеры Дмитрий Медведев хаты көнкүреш калдыклары белән эш итү мәсьәләсе буенча киңәшмә уздырды. Видеоэлемтә аны Рөстәм Миннеханов тыңлады. Хөкүмәт башлыгы билгеләвенчә, Россиядә йөзләгән чүп аралау станциясе, экотехнопарклар төзергә кирәк. Хәзер бездә нибары 10% калдыклар эшкәртелә. Чит илдә бу сан инде 80%-ка ук җитә. Тик яңа системага күчү халык өчен бәяләрнең кинәт үсешенә китергә тиеш түгел. Киләчәктә төбәкләр калдыкларны җыю һәм эшкәртү операторларын конкурссыз билгеләү хокукына ия була. Бүген Казан Кремлендә Рөстәм Миннеханов Кемерово өлкәсе делегациясе белән очрашты. Шулай ук төбәкара арасында сәүдә икътисади, фәнни, техник, социаль, мәдәни, мәгариф һәм башка юнәлешләрдә хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Губернатор Сергей Цивилев белән очрашу вакытында Рөстәм Миннеханов билгеләп үткәнчә, берничә ел элек төбәкләр арасындагы товар әйләнеше 5 миллиард сум булса, соңгы елларда икеләтә кими. Бүген моңа кадәр булган хезмәттәшлекне тургызу төп бурыч булып тора. В кратчайшие сроки создадим дорожную карту. Якын арада юл картасы булдырачакбыз. Җаваплы кешеләр билгеләнәчәк. Бу картаны инде Кузбасста имзаларбыз дип уйлыйм. Без Татарстан делегациясын көтеп калабыз. Промышленно развитые и структурно мы будем взаимно друг друга дополнять. То есть металл, уголь, другая продукция, которая есть и поставляется во все точки мира, она тоже востребована у нас. А мы крупный машиностроительный и нефтехимический центр. Татарстанга күченеп кайтырга теләүчеләр елдан-ел арта бара. Быел шундый 555 кешедән гариза кабул ителгән, инде шуларның 378-генә рөхсәт ала алган. Аларга ничек булышалар? Бу турыда бүген Татарстан президенты каршындагы ватандашлар советы утырышында сөйләштеләр. Күченеп кайтырга теләүчеләргә матди ярдәм дә күрсәтелә. Транспорт чыгымнарын кайткач ярты ел торак өчен түләүнең яртысы каплана. Документларны рәсмиләштерүдә булышлык күрсәтелә. 2016 елдан башлап 3 елга исәпләнгән программа быел тәмамлана, киләсе 3 елга яңасы булырга тиеш. Алар КАМАЗ, Арксинтез, теплоконтроль оешмаларын күтәрә, Сочидагы Олимпия объектларын булдыра, Казанның 1000 еллыгына шәһәрне төзекләндерә. Бүген Татарстан студентларының төзелеш отрядларына 55 ел. 60-нчы елларда оешкан хәрәкәт ел саен 10 меңнән артык студентны хезмәтле итә, эшләп укырга өйрәнгән яшьләр һәм төзелеш отрядлары ветераннары белән Айгөл Бәдретдинова аралашты. Радостный строй гитар. Алар бүген
бүген гимндарын җырлый, автографлар тарата, студотрядлар ветераннары игътибар үзәгендә. Ул бит истәлек кала. Профессор Альберт Галямов студотряд хәрәкәтенең шишмә башында торган нәкъ менә ул 1963 елда медицина университеты студентларын җитәкләп бөтен ил белән бергә Казакъстанга чирәм җирләрен үзләштерүгә чыга. Алар күбесе институтка мәктәп бетергәчендә керәләр. Шулай бит, менә хәзер дә шулай ул. Шуңа күрә алар тормышка өйрәнәләр. Ростислав Аладышкин да шулай өйрәнгән студентлар хәрәкәтендә ул инде 10 ел, 3 ел дәвамында Буа шәһәрендәге отрядларны җитәкли. Алар Кырым кунакханәләрендә хезмәт куя, җәйге лагерьларда әйдәманнар эшен кили, ә укыту проектларын санап бетерлек түгел. Республиканың төрле районнарыннан 100 студентны җыеп, әйдәманнар муниципаль мәктәбен оештырдык. Мәдәниятебезне эш кагыйдәләрен күрсәттек, юнәлеш бирдек. Ул егет һәм кызлар инде яз көне эшкә чыгачак. Костюм бик матур. Миңа киеп карарга мөмкинме? Юк, шул ярамый. Студентларның хезмәт отрядлары ул эш кенә түгел, учак янында гитара уйнау һәм күп санлы традицияләрдә. Азат Вәлиәхмәтов шуларның кайберләре белән таныштырды. Мәсәлән, целинка дип аталган костюмны кешегә биргә ярамый икән. Бу шундый традиция. Ул безнең тән шикелле булырга тиеш. Кышын укый, җәен эшли, Камчаткада балык таши тарткан, 2 айда 80 меңләп акча эшлиләр. Эш тәртибе дә катгый. Закапывание зеленого змея. Ул мөмкин без целинга китәбез, 2 ай, 3 айгамы без эшергә тиеш түгел. Безнең шундый сухой закон. Без бөтен отрядлар шул закон буенча яшиләр. Ел сайын студентлар өчен 10 меңләп эш урыны, һәр яклы дәүләт ярдәме, нәкъ Татарстан, Россия төбәкләре арасында беренчеләрдән булып студент отрядларының концепциясын булдыра һәм 2007 елда республика үзәген ача. Телерадио компания Хезмәт отрядларының 55 еллыгы уңайнан аларның тормышын яктыртучы журналистларны да билгеләделәр. Безнең хәбәрләр редакциясе дә диплом һәм сертификатка ия. Бүлекне хәбәрчебез Руслан Хөснетдинов ала. Тантана студотрядлар тарихын тасвирлаган китап презентациясе һәм тематик экспозиция ачылу белән дәвам итте. 55 ел эчендә костюмнар да үзгәрә, күкрәк билгеләре дә, киемнәргә тагатырган эмблемалар да, биредә хәтта 80нче еллардагы эритеп ябыштыручы костюмы да бар. Тарих шулай ук фотосурәтләрдә ярылып ята. Менә мәсәлән, студентлар Түбән Кама нефтехимдагы төзелештә эшлиләр, яисә беренче КАМАЗны сафка бастыралар. Әлеге күргәзмә Милли музейда 2 ай дәвамында эшләячәк. Бәйрәм ратушыда дәвам итте, анда хезмәт отрядларының иң алдынгыларын бүләкләделәр. Я уполномочен. Татарстан президенты рәхмәт сүзләрен җиткерә. Ул студентларның хезмәт отрядлары белән бәйле барлык башлангычларга ярдәм күрсәттек, күрсәтәбез һәм күрсәтәчәкбез диде. Командир өчен барысына да әзерләр, бернинди эштән дә курыкмыйлар. Бүген Татарстан студентлары хәрәкәтнең 55 еллыгын, 2019да Россия 60 еллыгын билгеләп үтәчәк. Юбилей көне Кремльдә бөтен илдән 5 меңнән артык студентны җыяр дип көтелә. Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы. Алар балаларга шатлык һәм нур чәче. Әлмәттә Снежность балалар театры фестивале үтте. Илнең алдынгы театр коллективлары үзләренең иң яхшы спектакльләрен күрсәтте. Чараны ЧТПЗ төркеме акционерлары Андрей Комаров һәм Александр Федоров ярдәме белән оештыралар. Каждый образованный человек обязан учить. Вот в жизни все пригодится. Әлмәт татар театры бер мизгелгә әкият дөньясына үрелде. Монда Алиса Мөгъҗизалар илендә спектакль, аны Триумф продюсерлык үзәге куйган. Монда тре музыка һәм 3D графика. Балалар өчен бу улы бәйрәм. Бик көтеп алабыз без аны. Балаларга мондый шатлыклы мизгелләрне ЧТПЗ һәм Алназ заводы бүләк итә. Аларның ярдәме белән ел саен Снежность балалар театры фестивале үткәрелә. Фестиваль Снежность это один из тех. Снежность фестивале балаларны яңа ел алдыннан әкият, мөгъҗизалар дөньясына алып кергә булыша. Монда илнең иң яхшы театрларының спектакльләре куела. Чыннан да, Снежность фестивалендә илнең алдынгы театрлары, музыкаль һәм цирк коллективлары иң яхшы спектакльләрен күрсәтә. Бу беренче чиратта балалар йортында тәрбияләнгән мәктәп укучылары һәм студентлары аз керемле гаиләләрнең балалары өчен эшләнә. Конечно, мы благодарим Без Алназ һәм ЧТПЗ төркемне рәхмәт сүзләрен әйтәбез. Бер яктан завод җитештерүне арттырып, үсеш ала һәм фестиваль ишек алларын төзекләндерү кебек хәйрия эшләрен башкаралар. Гадәткә кергәнчә, Әлмәтнең физик мөмкинлеге чикле балалар өчен мәктәп-интернатында укучыларга күчмә спектакль да куелды. Снежность театры фестивале быел 10 көн дәвамында Чиләбе, Озерск, Куск, Первоуральск, Әлмәт шәһәрләрендә узды. Спектакльләрдән соң ЧТПЗ төркеме яшь тамашачыларга яңа ел бүләкләре дә тапшырды.
Кышкы салкын бозны ныгыта һәм су астындагы балыкның гомерен куркыныч астына куя. Һава керми, астагы су үсемнәре кислородны киметә дигән сүз. Язга кадәр шулай дәвам итсә, апрельдә су өстенә үле балыклар калкып чыга башлаячак. Бу хәлне булдырмас өчен бүген экологлар боз тишеп йөрде. Эш барышын исән Язрахман күреп кайтты. Ике министрлык вәкилләренең бу бузга быел әле беренче тапкыр чыгу. Яшелүзән районының Займиши стационындагы култык бу. Белгечләр балыклар өчен бәкет ише, моның өчен бурау кирәк. Шунда ук буз катламының калынлыгын тикшерәләр. Бузның калынлыгы 26 сантиметр. Бу әйбәт инде ныклы. Әйбәт ныклы. Бәкет ишу өчен бу иң кулай вакыт дип белгечләр бузның ныгыган чагы, димәк суда кислородның кимүе бар. Без монда елда киләбез, но шулай да монда Займиши тирәсендә получается безнең местность шундыйрак. Монда нирәк заливлар бар, түбәннәр бар, шуңа монда киләбез. Бәкет ишмәсәң, язга чыккач, яр үле балыклар белән тула. Андый мисаллар узган ел Болгалада инде нәкъ шушы урында йөзләгән балык тушы белән өскә калыккан иде. Балыкларның су үсентеләренең гомерен саклауда һәр кеше катнаша ала. Моның өчен барды кул астына шушындый махсус бур булу кирәк. Су тәрәзәләре үзләре берничә метр ераклыкта урнашырга мөмкин. Шулай ук кул астында булган камыш я булмаса саланда ярдәмгә килә. Аларны исә шушы тишкән урыннарга без менә шулай утыртабыз. Бу исә су астында булган балыкларга кислород килеп торырга узак вакытка ярдәм итәчәк. Сулыкларда балыкчылар да бәкет ишеп ярдәм итә. Инде алар барып җитмәгән елгаларга махсус техника белән экологлар үзләре чыгачак. Кыз дәвамында булырга тиеш мондый акциялар. Министерство экологии һәм МЧС белән совместный выездлар. Әлбәттә, мондый бәкеләр балык өчен генә түгел, су астындагы барлык тереклек өчен дә мөһим. Авылларда янәшәгездә сулыклар, күлләр бар икән, бәкет ишергә ашыгыгыз, вакыт инде җитте. Язрахман, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Чыгарылышыбызда гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафин дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Шушы көннәрдә Акбарыс көрәш сараенда греплинг буенча ярышлар узган иде. Бу хакта тулырак әйтеп китсәң иде. Греплинг бик үзенчәлекле көрәш сәнгате. Монда безнең грек-рим көрәше, самбо, дзюдо һәм башка төрләрне үзләштергән, үзенә берләштергән ярыш бик мавыктыргыч. Булар хакында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Сезнең теләсе кайсы техника алу мөмкинлеге бар. Эльдорадода бу елның иң кулай бәяләре көтә. Эльда Сейл. Коточкыч зур ташламалар. Медея микродулкынлы мишер рецептлар китабы белән 3499 сумга. Эльдорадо кешеләргә отышлы. 21-22 декабрь көннәрендә Тинчурин театры сезне РСФСРның атказанган Татарстанның халык артисткасы Исламия Махмутованың 75 яшьлек юбилей уңаеннан "Син бит минем бер генәм" спектакле премьерасына чакыра. Яшь чикләве 6+. Татарстан Республикасының Муса Җәлил исемендәге премия иясе Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле 21 декабрь Габдулла Тукай исемендәге филармония концертлар залына иҗат концертына чакыра. Билетлар кассада. Ришат Төхфәтуллин үзенең өр-яңа утсыз төтен дигән концерт программасы белән сезнең төбәктә 10 гыйнвар Яшелүзән, 11 Казан Юдина, 12 Казан Мирный, 13 Балык бистәсе, 14 Лаеш, 21 22 20 Арча, 24 25 Кукмара, 28 29 Байлар Сабасы, 30 31 Балтач, яшь чикләве 6+. 11 январьдан 16-сына кадәр Мәскәү шәһәрендә Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр гастрольләре. Казан кунаклары Малый театр филиалы сәхнәсендә үзләренең иң популяр спектакльләрен тәкъдим итә. Билетлар кассаларда һәм интернет шелтәрендә. 12 яшьтән өлкәннәр өчен. В декабре Datsun от 389 тысяч рублей. Зимняя резина в подарок. Да, честный. Да, новогодний. Да, Datsun. Марка на Чуйкова. Звони 4 пятерки 3 семерки. Летит стрелой за годом год. Здесь тебя подарок снова ждет. Ждут подарки, не теряй момент. Приходи, Фармленд. В аптеках Фармленд вас ждут подарки за покупки. И чтобы в новом году хвост крючком, а нос пятачком. Автоцентр марка Nissan к этой распродаже год готовился. Успей взять свой Nissan с выгодой до 350 тысяч рублей. Звони 4 пятерки 3 единицы. Знаменитая трагедия Шекспира «Ромео и Джульетта» в постановке Ильи Авербуха. Грандиозный драматический спектакль на льду. 8 января в Татнефть-арене. Мария Киселева представляет шоу на воде «Миссия Одиссей». Невероятное путешествие по мифам Древней Греции с 29 декабря по 4 января. 0+.
Барлык көрәш төрләрен берләштергән ярыш ул грэплинг. Казанда әлеге төр буенча Татарстан чемпионаты үтте. Гадәти булмаган ярышта осталыкларын күрсәтергә 100-гә якын катнашчы килгән иде. Грэплинг ул үзенчәлекле спорт төре. Монда көрәш сәнгатендәге барлык алымнарны күрергә мөмкин. Көрәш төре нинди генә булмасын, спортчыга төп таләп яхшы физик формада булу. Борется уже полностью, можно сказать, кто как хочет. Кем ничек булдырала, шулай көрәшә, бернинди дә чикләүләр юк дияргә мөмкин. Ирекле көрәштә аркага салдың да бетте, ә монда авырта торган һәм башка алымнар кулланырга була. Гадәттә грэплингка тәҗрибәле спортчылар башка көрәш төрләреннән килә. Монда ирекле көрәш, грек-рим көрәше, дзюдо, хәтта самбочлар да чыгыш ясый. Количество человек-участников меньше, чем... Катнашучылар саны башка кайбер Олимпия уеннары программасындагы ярышларга караганда азрак, ләкин спортчылар бар. Алар монда үсәләр, тәҗрибә туплыйлар. Татарстан чемпионатында җиңүчеләр Идел буе федераль округындагы ярышларга сайлап алына, иң көчлеләр республикадан ил күләм ярышта яклаячак. Акбар сакчылары үз бызында уйнау сериясын җиңүдән башлады. Безнекеләрнең көндәше Көнчыгыш конференцияның лидеры автомобилист командасы иде. Исәпне кунаклар ачты, аннан соң уен барышын боз хуҗалары үз кулына ала. Жастин Азиведа көчләрне тигезле, Артем Михив дубль башкарды. Нәтиҗә 3-1 Акбар файдасына. Иртәгә Казанлар Магнитогорск командасы белән очраша. Ознакайда спорт фестивале оештырганнар. Ознакайда физик мөмкинлекләре чикләр арасында спорт фестивале үтте. Анда катнашучылар ярышның 4 төрендә осталыкларын күрсәтә. Шашка, дарт, өстәл теннисы һәм армрестлингта ярышалар. Мондый спорт чарасы Ознакайда 4-нче тапкыр оештырылган. Хәзерге вакытта районда 3800 физик мөмкинлеге чикле кеше гомер итә. Шуларның 258-е балык булмаганнар. Әлеге спорт вакыйгасы җиңүчеләрне ачыклаудан тыш катнашучылар өчен аралашу вакытны файдалы итеп үткәрү чарасы да. В легкую атлетику зашла и по стрельбе. Мин җиңел атлетикага да кирип киттем. Ветераннар арасында атуда уңышларым бар. Спорт ул минем яшәү рәвешем, тормышым. Каядыр катнашмасам, җиңү яуламасам, нидер җитми сыман. Гомумән районда физик тәрбия һәм спорт үсешенә зур игътибар бирелә. Сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар арта бара. Ел спортчысы тантанасында Ознакай Татарстанда иң алдынгы спорт шәһәр дигән номинациядә җиңүче булып танылды. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Сау сәламәт булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Данил Мастер компаниясе сезне якынлашып килүче яңа ел белән котлый. Һәм шул уңайдан аш бүлмәсенә 20% ташлама бүләк итә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт адресы буенча рәхим итегез. Белешмәләр өчен телефон 2-167-166. Тантана. Казанның өр-яңа мәҗлесханәләре, тәмле хәләл ризыклар, милли ашлар, никахлар уздырыр өчен уңайлы урын. Һава торышының иганәчесе Тантана. Казанның өр-яңа мәҗлесханәсе. Искиткеч тәмле хәләл ризыклар, гаҗәеп матур бизәлгән заллар, милли аш, никах, юбилей уздырыр өчен Тантана мәҗлесханәсе бик уңайлы урын. Казан шәһәре Декабристлар урамы 8-нче йорт. Телефон 297-11-11. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта алмашынучан болытлы һава. Температура 13 градус. Республикабызда циклонны антициклон алыштырырга ашыга. Көн аяза, температура шактый төшә. Төньяк көн чыгышта да 15 градуска кадәр салкын. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензелевскида иртән туман булу ихтимал. Температура 14 градуска кадәр. Пәнҗешәмбе көнне һава шартлары әллә ни үзгәрми. Юлда бозлавыклар көтелә. Игътибарлы булсагыз иде. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балташта бераз кар явачак. Җил көньяктан талган. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә алмашынучан булытлы һава. Явым-төшемнәр юк диярлек. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта булытлы һава. Температура 15 градуска кадәр. Кышкы көннең җылынуына ышанмады халык әйтемнәре. Иң мөһиме, күңел җылысын югалтмыйк. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармтех клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Телефон 292-66-77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292-66-77.
Новый год – время, когда сбываются самые заветные мечты. Только в декабре потребительский кооператив «Семейная копилка» дарит пайщикам сертификаты на отдых в санатории. Программа «Тариф новогодний». 18% годовых сроком на 12 месяцев. Подробности по телефону 843 239 17 36. Улица Чистопольская, 55. Хава трошы шығарылышның иғанешесі «Семейная копилка» куланушы кооператива. Вақыт бара, кірімегіз орта. Сізні Қозан шәһәрі Чистопольский 55 йорт адресы бойынша күтіп қалалар. Білішмелер үшін телефон 239-17-36. Бош қалабыз Қозанда қор яғашақ. Температура 12 градусқа қадар. Түн яқтан талған жел. Атмосфера басымы көтерілі. Түркіміш бағанасының 771 мм тәшкил ете. Хауаның шағыштырмашы дымлылығы 88%. Күндізгі сағатларда магнит дауылы күтілі. Сәләмәтлігізін сақлағыз. Шулай сіздің иқтибарыңызға тағын бір файдалы мәғлумат. Доктор Ост медицина үзәге операциясыз һәм протезсіз умыртқа бағанасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. Заманча технологиялар ярдәмендә үз эшенең осталары сезгә тулы канлы тормышка кайтырга булышырлар. Артрит, артроз, бүсер, операция. Туктагыз, кискен чаралар кулланмагыз. Умыртка баганасы, буыннар авырса, доктор Ост клиникасы белгечләренә мөрәҗәгать итегез. Монда тире хәрәкәт аппаратының иң катлаулы авырларын авыртусыз һәм операциясыз дәвалыйлар. Сәламәтлегегез өчен тәҗрибәле табиблар командасы җавап бирә. Заманча медицина җиһазлары белән дәвалау һәм комплекслы игътибар каралган. Безгә килегез. Бердә сәламәт һәм тулы тормышка кайтырга бик җиңел булуына ышанырсыз.